Әни, нинди тылсымлы, нинди мәгънәле, нинди серле сүз. Әни кеше улы безгә гомер бүләк итеп бишектә тирбәткән. Беренче әйткән сүзләребезне ишетеп сөенгән, тәпи атлап китүебезне күреп шатланган. Әниләргә күрсәткән кадер-хөрмәттән җәннәткә баскыч үрелер дигән кыренде. Һәр кемгә үз әнисе дөньядагы иң кадерле кеше булган кебек, миңа да үз әнием бик кадерле. Газиз әниебез Хасан Шына Гөлсерин Нурхәмәт кызы бүген сентябрьнең 1-ндә үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен билгеләп үтә. Җәйге эсседән арынып, күк йөзендә балкыган кояш тирә-юньне җылытырга тырышып, җиргә нурларын сипкәндә, сары яфраклар кыштырдап кыйлып табигатьнең алтын төсләргә күмелгән гаҗәеп бер мизгелендә дөньяга килгән сөекле әниебез. Туган бишеге үсмер чаклары Әлмәт районының Түбән Абдул авылында узган. Урта мәктәпне тәмамлагач та, күңеле белән туган ягыннан аерылырга теләмичә, тагын азга гына булса да, әти-әнисе янәшәсендә калу теләге белән колхозга эшкә урнаша. Бәхетен дә читтән эзләп йөрми, туган авылында таба. Бар эшкә дә оста куллы әтиебез белән тормыш корып менә инде 30 елга якын матур гомер кичерәләр. Шәһәребезнең төзүчеләр техникумын тәмамлаганнан соң әниебез Әлмәттә төпләнә. Монда узган хезмәт еллары зур тормыш мәктәбе була. Әтиебез белән икесе үз куллары белән 2 катлы өй салалар. Ул бит күпме көч, эчке ныклык һәм сабырлык таләп итә. Эшен җиренә җиткереп башкаруы, җаваплылыгы белән хезмәттәшләренең дә хөрмәтен яулаган ул. Хәзерге көндә әни труба заводында крановщик булып эшли. Исеменә туры килеп торган гөлбакча хуҗасы да әле әниебез. Аның бакчасы иртә яздан алып соң көзгә кадәр шау чәчәктә утыра. Алтын кулларыннан гөлләр таба әни. Пешергән ризыкларыңның тәме йөрәккә ята. Безне ана назына кыйндырып, тәүфиклы итеп үстердең. Хөрмәтебез чиксез безнең сиңа. Барсы өчен мең рәхмәт. Үз йөрәгең аша уздырып, авыр чакларда балам дип сулышын өрүче газиз әниебез. Туган көнең белән котлап, күңелеңә дә сентябрь аеның матурлыгын, элгереп җиткән игеннәр муллыгын телибез. Бәхет кояшың мәңгегә балкысын. Каян көч аласың барсына да, мәшәкатең буа буарлык, әллә чишмәң бармы ташып торган дәрт дәрманын биреп торырлык. Һәрчак кайнар ашың стәлеңдә, бар җир пөхтә, йортың нур сибә, дус туганың хөрмәт итәсең син, кайчан гына килеп керсә дә. Әле генә безне үстерәм дип инде оныгыңны кайгыртып, эй, бу гомер язгы ташкынмыни, сизелми дә үткән яртысы. Син килгәнсең әни бу дөньяга якты маяк булып янарга. Син яктырткан юлдан бару җиңел, кирәк түгел сукмак эзләргә. Парлап яшәү җирдә җиңелрәк, бөтен нуры сездә дөньяның. Юбилеең белән котлый сине, балаларың һәм дә оныгың. Безнең теләкләргә әтиебез дә кушылып, ихлас теләкләрен җиткерә. Арып-талып, кайтып керсәм әгәр, өстәлемдә көтә аш суың, җылы өем көтә, син көтәсең, бәхетемнең иң улысы. Үпкәләсәм авыр сүзләр әйтеп кичерә күр инде, гафу ит. Йөрәгеңә якын ала күрмә, арыгандыр дип кабул ит. Тормыш дигән тирән бу диңгезне икәү бергә парлап кичик без. Парлы булып гомер кичергәнбез, картлыкка да парлап күчик без. Юбилеең котлы булсын, әни, без сине яратабыз. Әниебез табын кырып йөрим, балалары кайткан хөрмәткә. Ак яулыгын чөен бәйләгән ул, бик килешә гади күлмәктә. Әнием ризыклары иң тәмлесе, төшергәнгә үтеп еласын. Ашка сала игелек ырлыкларын, Шәйн ясый кыпыдыгасын.
Balacaktan iste şeyinin tenne Şifalı dipeni yeşirgen Burçuların bizge көрсетmeyen Kırfı kokmaytın kişirgen Aniyim rizıkları intemlesi Pişirgen ya ütep yıllasın Aşka salla iyilik kırılıkların Şeyin yosu ukabadı olsun Seldeki çiçeklerinden Bokçasında özü üstürgen Ürnek itip terbiyeli bilgen Yaşar için bizge küç birgen Aniyim rizıkları intemlesi Pişirgen ya ütep yıllasın Aşk asala iyilik kırlıkların Şeyin yası yıkıp dıgasın Şeyin yosu ukabadı